Бу бернинди базарда түгел, кибеттә түгел, Күгеш авылында яшәүче Гөлсинә апаның үз куллары белән тудырган матурлык. Гөлсинә апа, сез аңлавымча тегүче? Юк, минем хобби бу. Әйе. Мин үзем мәктәптә эшләдем, 29 ел. Хәзер инде пенсиядә. Укыттыгызмы? Укыттым, 29 ел башлангычта эшләдем. Хәзерге вакытта җал итәм, пенсиядә. Менә шулай буш вакытларымда хобби тегү эшләре белән шөгыльләнәм. Сезнең ул менә бу эшегез теге күптән киләме инде, балачактанмы, яшь чактанмы дигәндәй? Хыялым бар иде балачактан. Яшь кичке менә инде укыган вакытларда ук шундый яратайм. Башта кичкенә генә курчакларга тегергә яратайм. Инде шуннан соң үсә үземә акчалы юклык вакыт иде. 80нче елларда анда инде үземә күлмәкләрдә теккәләдем. Һәммә шундый менә хәзерге вакытларда инде күбрәк буш вакытым күп шөгыльләнәм инде. Хәзер инде лаеклы ялга чыккач, рәхәтләнеп вакытыгызны бу эшкә бирдегез, әйме? Заказлар бирәләрме? Бирәләр бар, заказлар да бар. Булай үземдә эшләп куям да, килгән кеше карый, киеп карый, күңеленә ошаган ала. Материалларын каян аласыз? Материаллар Краснодар якларыннан, Кубань якларыннан ерактан кайта. Интернет аша заказ бирәсең? Або, менә бит. Ничек дип әйтәләр әле тормышта килеп чыга шундый яхшы кешеләр. Мин үзем ала торган магазинның җитәкчесе, тоже укытучы булган. Ул гомер буе теккән, укыткан. Инде хәзерге вакытта интернет магазин ачып сату итә. Һәм инде без шуннан материаллар алабыз. Ул безгә аңлата, сөйли, күрсәтә. Без инде ул материалларны тотып караган кебек булабыз. Һәм инде бик сөенеп, яратып алабыз. Менә моны тегеп бирегез әле, Гөлсинә апа, дип мөрәҗәгать итүчеләр бармы? Бар. Әле хәзерге көндә менә простыня бар, резинкага 2 комплект простыня тора, пластины комплект заказ тора, материаллары килде, паплиннар. Менә алар инде сорыйлар, нәрсә белән тегергә. Күбрәк паплинны яраталар. Менә материаллар килде, бу арада инде эшлим Алла бирсә. Монда инде менә Урын җир эшләрендә тегәсез инде сез, әйме? Тегәм заказлар, монда тегәм, аларның заказлар тегәм. Күбрәк. Ярар, бик молодцы. Булай менә монда мендәт эшләре бар, мәсәлән, 2 мендәт эше. Бу инде теге материаллар килде, аннары инде күңелемә ошаганча үзем тегәм. 50-гә 70 иттереп, аннарысын 35-кә 50 иттереп тә тегәм, кешелек мендәрләргә төрлечә. Кемгә ничек кирәк? Әйе. Кемгә ничек кирәк? Молодцы, сүз юк. Сезнең ише уңган авыл кешесенә.